Сәләмәтсез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Сизин күркәм кеше икәнсез, Әлмәттә драма театрында укытучыларны котлау тантанасы үтте. Экскурсовод ролендә мәчет имамы өлкәннәр үнкенлеге кысаларында пенсионерларны шәһәрнең үзәк мәчетенә экскурсияга чакырдылар. Әлмәттә киләсе атнада җылыту сезоны башлана, 7 октябрьдә күп фатирлы торак йортларга җылылык биреләчәк. Шәһәр сусаклагычын төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 93 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Бу хакта башкарма комитетта үткән киңәшмәдә сөйләштеләр. Территорияда 2нче ел ремонт эшләре бара. 2023 елда яңа иҗтимагый киңлек булдыруның 1нче этабы төгәлләнде. Эшләр әле тәмамланмаган булуга карамастан, шәһәр халкы биредә яратып ял итә. Территорияны төзекләндерү эшләре 2нче ел алып барыла. Актив ял итү өчен аерым зона булдыру планлаштырыла. Эшләрнең әле 1нче чираты гына төгәлләнгән. Узган ел территорияны төзекләндерүгә 200 миллион сумнан артык акча тотканнар. Бу федераль грант акчасы һәм иганәчеләр ярдәме. Бигәш елгасы үзәнен күчерделәр, яңгыр сулары ага торган канализация, шулай ук тротуарлар һәм велосипед юллары төзеделәр. Хәзер яр буенда агач пирслар һәм сәүдә павильоннары барлыкка килде. Быел эчке бизәлешне башладылар. План буенча анда прокат, җәмәгать туклануы нокталары, кече һәм урта бизнесның башка төрләре булачак. Территорияны яшелләндерү буенча да эшләр башкарылды, экопарковка оештырылды, агачлар һәм куаклар утыртылды. Алар өчен шунда ук автоматик су сибү җайланмалары урнаштырылды. Видео күзәтү системасы даими рәвештә күзәтү алып барырга мөмкинлек бирә. Балалар өчен таган, комлык һәм төрле күңел ачулар булган майданчык булдырылды. Быел сентябрь айында пляж зонасын төзекләндерү өчен өстәмә рәвештә 92 миллион 400 мең сум акча бүлеп бирелгән. Әлмәттә киләсе атнада җылыту сезоны башлана. 7 октябрьдә күп фатирлы торак йортларга җылылык биреләчәк. Шул ук вакытта мәктәпләрне дә, балалар бакчаларында җылыта башлаячаклар. Исегезгә төшерәбез, социаль объектларда җылыту системасында 1нче эшләтеп җибәрү чаралары 25 сентябрьдә үткәрелде. Хәзер шундый техник мөмкинлекләре булган балалар бакчалары җылытыла. Әлмәт драма театрында укытучыларны котлау тантанасы үтте. Һөнәри бәйрәм алдыннан педагогларга рәхмәт белдерделәр һәм алар хөрмәтенә концерт куйдылар. Тантанада ветераннар яшь белгечләр белән очраштылар. Концерт программасы алдыннан 133 укытучыга Әлмәт районы башлыгы гранты, 40 яшь белгечкә 100 мең сумлык сертификат тапшырылды. Әлмәттә озак яшәүчеләрне хөрмәтләделәр. Татарстан Республикасы рәисе исеменнән район башлыгы Тимур Нугуманов аларга котлау сүзләре җиткерде. Самое главное вам здоровья пожелать большого. Примите вот букет, мы вам принесли здесь, цветочки. Красивые, но не такие красивые, как вы. Ольга Дмитриевага 102 яшь. Лайыклы ялга киткәнче ул тимер юл кишүендә эшләгән. Хәзер ул аеруча кайгыртуга мохтаҗ. Есть у меня один. Минем бер улым бар, монда яшәми, Мәскәүдә яши. 2024 елны Нәсимә Касымова 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Пенсионер гомер буе районда хезмәт иткән. Ул бүләкләргә, медальләргә һәм рәхмәт хатларына лаек булган. Нәсимә Касымованың тормыш иптәше иртә вафат булган. 2 баланы тәрбияләү аның өстендә калган. Хәзер ветеран улының гаиләсендә тора. Коръән китабы укырга ярата, шулай ук намаз да укый. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Рәхмәт барчагызга. Мине зурлаган өчен үзегә дә Ходай шундый ярдәмнәр бирсен. Нәсимә Касымованың улы Наил дә лаеклы ялда. Әлмәткә гаиләсе белән Сарманнан күчеп килгән. Ирод үз әнисе белән горурлана һәм аның иминлеге өчен мөмкин булганның барсында эшли. Менә әңгәгә быел тулды 100 яшь, тәк әнә июнь аенда. Һәр 101 белән бара инде. Ну, менә ничә еллар, 10 елдан артык безнең белән яши. Ну, без үзебездә пенсионерлар инде, җәмәгатендә ул эшләде гомер буе врач булып. Мин үзем энергетик, нефтяник. Монда менә институтны бетердем, Әлмәттә. Бүген Әлмәт районында 100 яшьне узган 10 кеше яши. Өлкәннәр көне уңаеннан аларның барысына да бүләкләр тапшырдылар. Эльвина Мусина, Илнур Җәләтов, Көньяк көнчыгыш хәбәрләре.
Әлмәтләр кабат шарлавыклы буалардан зарландылар. Биредә үлән чабылмаган, шүпшар җыештырылмаган, яр буенда камыш үскән, ә суда ләм һәм ак таплар диялар. Безнең тамашачыбыз фикеренчә, шарлавыклы буалар каурыйлы кунакларга да ошамый башлаган. Хәзер монда үрдәкләр дә күренми. Әлмәтләрне шарлавыклы буаларның төзекләндерелмәгән территориясе сезон башыннан ук борчый. Җәй көне экология департаменты хезмәткәрләре аны берничә тапкыр тәртипкә китергәннәр. Моннан тыш сулыкка көнкүреш шүпшарлары өчен махсус тозаклар урнаштырганнар. Шарлавыклы буаларда эшләр барышы турында район башлыгы Тимур Нугуманов берничә тапкыр сөйләде. На самом деле в городской черте наоборот сейчас тренды общемировые. Чынлыкта шәһәр шикләрендә киресенчә хәзер гомум дөнья трендлары, алар үсемлекләргә нормаль яшәргә, безне кислород белән тәэмин итәргә, бөҗәкләргә яшәү мөхите бирә. Алар да сүз уңаеннан нормаль экосистема өчен мөһим. Экскурсовод ролендә мәчет имамы өлкәннәр үнкенлеге кыссаларында пенсионерларны шәһәрнең Үзәк мәчетенә экскурсияга чакырдылар. Медресе – это исламское учебное заведение, которое выпустило уже более сотни выпускников, более 1000 выпускников, которые поныне работают также в духовных сферах. Әлмәт мөхтәсибәте имамы Рузел Ихсанов көмеш яшьтәге кунакларга мәчетнең реконструкциядан соң ничек үзгәрүе турында сөйләде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. То есть надо выделять ар-рахман, ар-рахим. Это именно Аллах. Надо выделять Аллах в слове бисмилля, потом ар-рахман, ар-рахим. Яңартылган мәчет экскурсияга килүчеләрнең барысына да ошады. Әлмәтләр аны торгызу тарихы белән таныштылар һәм кызыксындырган сорауларына җаваплар алдылар. Туган якны өйрәнү музеенда яңа күргәзмә авторларының берсе дә лаеклы ялга чыкканчы иҗат белән шөгыльләнмәгән. Бирдә көмеш яшьтәгеләр остаханәсе дип исемләнгән экспозиция ачылды. Яшь чакларында иҗат белән шөгыльләнергә өлгермәгән 10 оста лаеклы ялга чыкканнан соң моның өчен вакыт тапканнар. Алар үз эшләрен Туган якны өйрәнү музееның яңа күргәзмәсендә тәкъдим иттеләр. Инициаторлар Әлмәт ветераннар советы. Аларның төп максаты пенсиядагы кешеләргә тормышта үзләрен табарга ярдәм итү. Себя ощущать, что он нужен нашему обществу. Үзеңнең кирәклегеңне тою, гаиләдә һәм элеккеге һөнәри өлкәдә генә түгел, ә хыялланган өлкәдә дә. Һәр иҗат итүченең дә үз эшләрен тамашачыга күрсәтәсе килә. Музей күргәзмә өчен бик яхшы майданчык булды. Ул октябрь ахырына кадәр эшләячәк. Әлмәт байкерлары сезонны рәсми рәвештә япты. Мотоциклларның дистәләгән төрле модельләре һәм модификацияләре бөтен шәһәр буйлап узды. Мотоспорт сөючеләр сүзләренчә, аларны иреклек рухы берләштерә. Тимер атларда йөрергә яратучылар үз сезонын һава температурасы түбәнәйгәч ябалар. Старт Нефтче мәдәният сарае янында бирелде. Анда күңел ачу майданчыгы фотосессия оештырылды. Шулай ук балалар өчен бүләкләр әзерләнгән иде. Байкерларның маршруты Ленин, Шевченко урамнары буйлап Төзүчеләр проспекты һәм майдан буенча узды. Әлеге чарада 100дән артык кеше катнашты. Хәзер аларның тимер атлары кышларга гаражга куелачак. Зәй районының Имәнле баш авылы мәдәният йортында кабак бәйрәме оештырдылар. Авыл халкы бу кызгыл сары яшелчәнең мул уңышын билгеләп үтү һәм борынгы халык традицияләрен искә төшерү өчен җыелдылар. Имәнле баш авылы халкы үзләренең иң яхшы, гаҗәеп формалы кабакларын күрсәттеләр. Җирле мәдәният йортында тәкъдим ителгән экспозиция оригиналь стильдә бизәлгән, ә хуҗалар горурланып үзләренең кызгыл сары мөгъҗизалары тарихы турында сөйләделәр. Авыл халкы арасында иң зур кабакка конкурс игълан ителгән иде. Анда яшь бакчачылар да катнашты. Шулай ук авыл халкы кабактан бик күп төрле ризыклар әзерләгән, традицион ризыклардан алып гадәти булмаганнарына кадәр. Чараны оештыручылар мондый бәйрәмнәр буыннар элемтәсен саклап калу, яшьләрне ата-бабаларыбызның мәдәни мирасы белән таныштыру һәм вакытны бөтен гаилә белән күңелле уздыру өчен кирәк дип саныйлар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.